Зәйруллина. Лилия, һинне сулпыларның 3-нче турында көтеп калабыз. Рәхимет. 2-нче турга мин яратам җырларга дигән җырны алып килдем. Мин үзем дә җырларга яратам, биергә дә яратам. Бу җыр дәртле. Әниемнең әнисе җырлай. Аңа ошаганмын. Өченче бәйгесебез Өфе калаһыннан Искәндәр Сөләйманов. Иң кызыгы шул, Искәндәр бөтенләй башкортча йырлар тыңламаган. Йырлау түгел, хатта тыңламаган да. Радио көйләк шунда тыңлай башлагач, кызыкны уянды тегет. Анда хәзер йырлар яздыра, ысын йолдызлар белән бер сәхнәдә сыгыш яһай. Һәм Искәндәр сулпыларның 3-нче турында. Беренче турда мин әз генә каушаным инде. Мин үземнең бергә тигән йырымды йырланым һәм жюрида утырган апай-агайларның объектив оценкалары миңа бик куандырды. Талантлы жюри агзалары миндә йырлау һәләтен күргән дип уйлайм. Һәм уларның шансларын мин акларга тырышырмын. Үземнең өр-яңа йырымды яратмаслык түгелмен дигән ул махсус ошо конкурска язылган йыр. Тамашачыларга һәм жюри агзаларына охшар дип уйлыйм. 3-нче турга мин үтәм дип өмет итәм. Йөрәгеңдә миңа урын юк шул. Һин битараф фахры бөтенләй. Мин янам һинең ялкыныңда. Мөхәббәтем һүнмәй һәм һүрелмәй. Миңа генә яратманың һин мине. Миңа икән бикле күңелем. Өметләнәм әле яратырһың дип. Яратмаслык мин түгелмен. Йөрәгеңдә урын
Аңлап әлейін Яуапқыт hisтерді Яндырма Үйіңден мені мәхрум етіп Яңғыдымды ғына қалдырма Мені гіне яратманым Мені Екен биклі көңілім Үмітләнем әлі яратырың тип Яратмақлық Мен түгелмін Яратманым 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 Мені Яратманым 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 Yaratmadım minne Negene yaratmadım minne Neyken bikli көңілім Үмітләнем әлі яратырың тип Яратмақлық мен түгелмін Илеш кызы Диана Яхинаны лаһин сөйләйбез. Ул да 3нче турда. Беләһегезме, Сулпылар Диананың тәүге конкурсы. Шулай булгас, уңышлар теләйм. Беренче турда мин рәхәт итеп искә төшерәм. Анда күп кызлар, малайлар, апалар белән таныштым. Жюрилар миңа нык яхшы сүзләр генә әйттеләр. Син матурсын, ташын да матурсын, бисен, жаргайсын, курчак кебексен, күз тимәсен, афарин дип әйттеләр. Әйдәгез, дусларым, җырык бергә, җырын оп килдем. Көе дә матур, сүзләре дә матур. Әни биергә өйрәтте, әни жаргарга өйрәтте.
Ғұбайдан Данил Ғұбайдуллинды ла бик оҡшатты жюри. Хатта Илнур Рамазанов йырыңды әленән-әле тыңлағы килә. Бәләнештә ебәрерһең, тип һораны. Шулай булғас, Данил һис һүҙһеҙ өсөнсө турҙа. Беренче турда әйттеләр, мин бик шәп йырланым. Икенче турга матур йырлап килдергә. Мин матур йырлап килдем. Барыһына оҡшар дип уйлайым. Oh yeah. Сәғәт